Бурычка алу һәм бирү әдәбе. Җитди сәбәпсез бурычка кермәү. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтте: бурычка кереп, үз-үзегезне хәвефле хәлгә төшермәгез. Шулай ук булай диде: шаһидның бурычтан кала, бар гынахы да ярлыканыр. Бурычка кергәндә ниятне дөресләү. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтте: кемдә кем кайтару нияте белән бурычка керсә, бурычын Аллаһ үзе кайтарыр. Кем исә сарыф итү нияте белән генә бурычка керсә, Аллаһ аны һәлак итәр. Бурычны язмаша теркәү. Аллаһ Тәгалә әйтте: эй иман китерүчеләр! Әгәр дә билгеле бер вакытка диеп бурыч алыш-биреш итсәгез, сез аны язып, теркәп куегыз. Әл-Бакара сүрәсе 282 аят. Бурычны теркәгәндә шаһидләр чакыру. Аллаһ Тәгалә әйтте: шаһид итеп, үзегезнең арагыздан 2 ир-атны билгеләгез. 2 ир-ат булмаса, бер ир кешене һәм 2 хатын-кызны сайлагыз. Әл-Бакара сүрәсе 282 аят. Рәхен, залог билгеләү. Аллаһ Тәгалә әйтте: әгәр дә сез сәфәрдә булсагыз һәм билгеле бер вакытка диеп бурыч алыш-биреш итсәгез, ләкин шуны теркәр өчен язучы тапмасагыз, алып калып булырдай рәхен билгеләгез. Әл-Бакара сүрәсе 283 аят. Авыр хәлдәге бурыч иясенә кичектерү. Аллаһ Тәгалә әйтте: әгәр бурыч иясе авыр хәлдә булса, түләү вакытын кичектерегез. Хәле яхшырганын көтеп торыгыз. Инде садака итеп калдырсагыз, сезнең өчен хәерлерәк булыр, белсәгез иде сез. Әл-Бакара сүрәсе 280 аят. Кардәшеңә ярдәм итүнең фазиләте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтте: кем авыр хәлдәге кешенең хәлен җиңеләйтсә, Аллаһ аңа бу дөньяда да, ахирәттә дә җиңеләйтер. Бурычтан саклану дугасы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтте: Аллаһумма инни а'уду бика минал ма'сами вал маграми. Я Аллаһ, саклашы мине гынахлардан һәм бурычлардан. Бурычтан кутулу дугасы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтте: Аллаһумма кфини бихалалика ан харамика ва агнини бифадлика амман сивак. Я Аллаһ, хәләл мал биреп мине харамнан азат кыл һәм фазиләтең илә синнән башкаларга мохтаҗ булудан сакла.